Дуа при посещении кладбищ. Әссәләмү алейкум әһләд дияри минәл муъминина вәл муслимин. Вә ярхамуллаһул мустакдимина минна вәл мустаахирин. Вә инна инша Аллаһу бикум лахикун. Әс'алуллаһа ләна вә ләкумул афия. Мир вам, о обитатели могил из числа верующих и мусульман. Да помилует Аллах тех из нас, кто ушел раньше, и тех, кто задержался. Если будет угодно Аллаху, мы присоединимся к вам. Прошу Аллаха об избавлении от бед для нас и для вас. Источник Сахих Муслима. Хадис под номером 975. Зиратка кергәндә укый торган дога. Әссәләмү алейкум әһләд дияри минәл муъминина вәл муслимин. Вә ярхамуллаһул мустакдимина минна вәл мустаахирин. Вә инна инша Аллаһу бикум лахикун. Әс'алуллаһа ләна вә ләкумул афия. Сәлам булсын сезгә, әй мөэмин мөселманнардан булган кабер әһелләре! Бездән әүвәл киткәннәрне һәм соңыннан китәчәкләрне Аллаһ мәрхәмәт әйләсен. Без дә, Аллаһ теләсә, сезгә кушылачакбыз. Аллаһ үзебезне дә, сезне дә бәлалардан коткарсын.